барча галәмнәрне дә юктан бар кылып, безне үзенең күпме генә санасак та санап бетерә алмаслык сый-хөрмәтләрендә, киң нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау ва улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булып килгән. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, һәр кайсыгызны тақвалыкка чакырам. Аллаһның әмерләрен үтәгез. Аның тыйганнарыннан тыелыгыз. Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтте: "Я айюхаллазина аману тақуллаха хакка туқатih ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Ягъни аның әмерләрен тиешенчә үтәгез. Аның харамнарыннан тиешенчә сакланыгыз, тыелыгыз һәм мөселман булмаган хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз. Азиз кардәшләрем, бүгенге заманада кешеләргә бер-берсе белән аралашу өчен ысуллар, юллар бик күп һәм бик җиңел. Бүгенге көндә әгәр дә син бер кешене күрәсең, ишетәсең килсә, мизгел эчендә телефоныңны чыгарасың да, кирәк булса аңа яза аласың, кирәк булса шалтыратып тавышын ишетә аласың, кирәк булса йөзендә күрә аласың. Һәм кешеләргә үз ара хәбәрләшү, аралашу өчен бүген интернет челтәре берсеннән-берсе уңайлы, безнеңчә әйткәндә инде, мессенджерлар, WhatsApp булсынмы, Telegram булсынмы, башкасы булсынмы, безгә үз хезмәтләрен тәкъдим итеп торалар. Ләкин җәмәгать бик күп кешеләр менә шушы кичкенә генә телефонның иге-чиге булмаган тирән баткаклыгына, шушы тирән дөньяга чумып, шул кнопкаларга баса-баса, мөхтәрәм җәмәгать, бүген бик күп кешеләр диваныннан төшеп, өеннән чыгып, үз аягы белән дустына, туганына барып, күзгә күз очрашып, йөзгә йөз күрешеп, аның кирәк булса кулыннан тотып, аны кирәк булса кышып, бер мәҗлестә, бер урында утырып, аралашу хаҗәте күп кешегә бүген кирәкми, кызганыч. Кирәкми. Чөнки нигә күргәсең аны? Кичә генә WhatsApp-тан сөйләштек бит әле. Нигә әнинең барып авылга кайтып хәлен белергә, әле 3нче көнне генә Telegramнан языштык бит. Шуңа күрә менә бу мессенджерлар безне хакыйкый аралашудан мәхрүм итәләр, җәмәгать. Другая, урыслар әйтмешли, другая сторона медали. Бер яктан яхшы, көн сайын әниеңнең хәлен 3-4 тапкыр белә аласың, бер тиен түлисе юк. Ләкин икенче яктан, җәмәгать, нәкъ өеңнән чыгып, атыңа утырып, җәя үз аягың белән кардәшеңә, туганыңа, әтиәниеңә барып, аның кулыннан тотуың, аның белән бер табын артында утырып, бер тустаган чәй эчү, аралашу, бер-береңне ишетү, бер-береңне күрү, ул кардәшлекне арттыра. Ул күңелләрне бәйли. Ул үзара мәхәббәтне яңарта торган әйбер булып тора. Һәм Аллаһ Тәгалә без кешеләргә биргән тормыш кануны, закон жизни дип әйтәбез. Тормыш кануны, сөннәте Аллаһның. Ислам дине өндәгән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үз өммәтен тәрбияләгән, өйрәткән олуг бер әдәп, олуг бер әхлак, бер-береңнең барып хәлен белү. Күрешеп яшәү, аралашып яшәү, хәл әхвал белешү, менә бу ислам өйрәткән олуг бер әдәп булып тора.
Күбебез җәмәгать кызганыч, кичкенәдән ислам тәрбиясе алмады. Күбебезгә бу илдә, бу дәүләттә яшәгәннәргә совет тәрбиясе эләкте күбрәк. Һәм мин дә хәтерлим, кичкенәрәк вакытта ирекле көнне кемгәдер кунакка бару ул эшсезләр эше иде. Әгәр дә мин шунда кунакка барам әле дисәң, эшең биттеме синең дип әйтәләр. Яки кемгәдер күршеңәме, туганыңамы, дустыңамы барып, аның табынында бүлешү, ризык бүлешү. Нәрсә дип әйтәләр? Өеңдә ашарга юкмы әллә синең? Өеңдә ашамыйсың дип әйтәләр. Әлхәмдүлилләh, бу хаталы. Әлхәмдүлилләh, бу ялгыш уй фикерләр бетеп килә. Аллаһның дине ислам. Кешеләрнең бер-берсе белән аралашуын, бер-берсенә кунакка йөрүен, бер-берсенең барып хәлен белүен кичкенә бер гадәттән күтәрә гыйбадәт дәрәҗәсенә. Һәм бу исламда әз-зиярату филләh, әт-тазаур филләh дип атала. Ягъни бер-береңне Аллаһ ризалыгы өчен зиярат итү. Безнең татарда хәтта зиярат сүзе дә бузылган аның мәгънәсе. Нәрсә ул зиярат? Зиярат дигәч, кем татарча белә? Каберләр искә төште. Зиратка барабыз диләр. Каберләр зират түгел. Һәм зират сүзе дөрес түгел. Ни өчен? Чөнки зират зияра, зара, язур, посещение дигән сүз. Кешеләр мәрхүмнәрнең, вафат булганнарның барып хәлен белгәннәр, дуа кылганнар, зиярат иткәннәр, шуннан ул зират дип киреп калган. Ләкин син исән сау әниеңне зиярат итә аласыңмы? Итә аласың. Әйтеп кара, бүген кеше аңламый. Әниемне авылда зиярат итеп кайттым әле дигәч, бөтен кеше аңлаячак, әнисе үлгән икән моның, ул кабергә барган икән дип. Бу дөрес түгел. Зиярат дигән сүз посещение. Бер-береңнең хәлен белү дигән сүз. Менә кардәшемне зиярат итеп кайтам әле дисәң, димәк син аның хәлен белеп кайтасың дигән сүз. Шуңа күрә исламда Аллаһ ризалыгы өчен бер-береңнең хәлен белү, җиде эшеңне җиде якка ташлап, машинаңа утырып, каядыр бер авылга, шәһәргә чыгып китү, шунда синең дустыңның йөзен күреп кенә кайтыр өчен. Бер стакан чәй эчеп кайтыр өчен. Ничек хәлләрем, кардәшең, ничек кәефләрең, саулыкларың, ничек дип шуны сорап кайтыр өчен баруың, кайтуың бөтенесе гыйбадәт. Исламда. Һәм ислам менә шушы гыйбадәт, шушы тормыш канунын сакларга тиеш. Без мөселманнар сакларга тиеш. Кнопкага басып кына, әгәр дә без az-ziyaratu fillah WhatsApp ашагына, Telegram ашагына калса, ул Аллаһ биргән күзгә күз, йөзгә йөз, кулга кул тотынышып, яки руслар әйтмешли, бер-береңнең сулышын, дыханиясын белеп, ул җәмәгать гадәт, ул гыйбадәт югалачак. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безне чакырды. Бер-беребезнең хәлен белеп яшәр. Һәм үзе дә туганнарының хәлен белә иде. Кичкенәдән аны үстергән Умму Әймәннең барып хәлен белә иде. Süt anasının barıp həlin biləydi. Süt anası kilip onun həlin biləydi. Əbu Bəkir radiyallahu anhunun yanına qay vaqt gününə 2 tapqır baraydı. Alar oturub, söyləşələr idi, fikirləşələr idi. Ayşə radiyallahu anh aytdı, Allah'ın elçisi qay vaqt gününə 2 tapqır bizə kiləydi di. Şulay ettirib, Peyğəmbər sallallahu əleyhi və səlləm hal-əhval bilişkən. Aralaşqan, yürgən. Benim vaqtım yox, benim vaqtım bik az, men gıйбадәт кыларга тиеш, мин гыйлем бирергә тиеш кенә дип түгел, ул аралашкан, ул барган, күргән. Һәм Имам Ахмад риваятында килә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям нәрсә диде? Кардәшеңнең барып хәлен белү, ул сиңа Аллаһның мәхәббәтен җәлеп итә диде. Аллаһның мәхәббәте. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтте, "Калаллаһу тәгалә" диде. Аллаһ тәгалә әйтте диде. Димәк, бу кутси хадистә. Аллаһ Тәгаләнең сүзен китерә Пәйгамбәр. Минем өчен диде Аллаһ Тәгалә, бер-берсен яратучыларга диде. Кемнәр минем ризалыгым өчен бер-берсен яраталар. Минем өчен, минем ризалыгым өчен бер-берсе белән утыручылар, ягъни ниндидер бер мәҗлестә бергә утырганнар, ниндидер җыелыш, ниндидер очрашу булган.
Ниндидер күрешу, шунда бергә утыручылар минем ризалыгым өчен ди. Шулай ук минем өчен бер-берсен зиярат итүчеләр ди. Бер-берсенең хәлен белеп килүчеләр ди минем өчен. Һәм минем өчен бер нәрсәсен дә кызганмаучыларга ди. Аллаһ Тәгалә санады. Минем мәхәббәтем ваҗиб булды ди. Для них обязательно моя любовь диде. Аллаһ Тәгалә вәгъдә итте шушы кешеләргә, кемнәр бер-берсенең хәлен белә Аллаһ ризалыгы өчен, бер-берсен ярата, җыелалар Аллаһ ризалыгы өчен, Аллаһ ризалыгы өчен таралалар. Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен бер нәрсәләрен дә кызганмыйлар. Минем мәхәббәтем аларга гарант диде. Гарантия бирәм диде. Минем мәхәббәтем аларга булыр диде. Бу Имам Ахмад риваятында килә. Шулай ук Имам Муслимда килә. Сахих Муслимда килә хадис, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, бер кеше ди, чыгып китте авылыннан ди, икенче бер авылга ди. Шул авылда яшәгән кардәшенең хәлен белү өчен ди. Һәм Аллаһ аның юлына җибәрде фәрештә ди. Әлбәттә, фәрештәләр күктән канат белән төшмәделәр. Алар кеше хәлендә киләләр, юлчы хәлендә киләләр, фақир хәлендә киләләр, ниндидер авыру хәлендә киләләр иде. Һәм бу кеше шушы юл буйлап барганда аның каршына бер юлчы, бер ир кеше чырады. Һәм әйтте, син кая барасың? Кая барасың? Шуннан соң ул әйтте, мин әнә шул авылны күрәсеңме ди? Димәк, ерак калмаган инде. Мин шул авылга барам ди. Нигә син анда барасың ди? Нинди сәбәп белән ди? Ул авылда минем кардәшем яши ди. Мөселман кардәшем яши ди. Мин шуның хәлен белергә барам ди. Шуннан соң бу юлчы, фәрештә икәнен белми бит әле. Бу юлчы әйтә, син әллә аннан берәр нәрсә өмет итәсеңме ди? Может, он тебе должен денег ди? Может, әҗәте бардыр аның сиңа ди? Бәлки син аңа барсаң туйган шошатадыр ул сине. Бәлки сиңа ниндидер нигъмәт бирәдер ди. Юк ди. Юк ди. Мин аңа барам ди. Чөнки мин аны Аллаһ ризалыгы өчен яратам ди. Яратам мин аны. Аллаһ ризалыгы өчен. Шуңа күрә барам хәлен белергә ди. Шуннан соң бу фәрештә әйтә, инни расулуллаһ ди. Мин Аллаһның күктән җибәрелгән илчесе ди сиңа ди. Аллаһ Тәгалә мине җибәрде сиңа ди, әйтер өчен ди. Аллаһ сине шушы кешене яраттырган Аллаһ ди. Аллаһ бит яраттырды аларны. Сине Аллаһ шул кешене сиңа яраттырган Аллаһ да сине ярата ди. Шуны әйтер өчен миңа җибәрде ди. Шуңа күрә җәмәгать зур эш кебек түгел. Әллә нинди зур мәшәкать та түгел. Каядыр бер күршедәге урамда бер авылга барып кирип чыгасың, шундагы фәлән абыйның хәлен белергә. Шундагы фәлән апаның хәлен белергә. Шундагы бер кардәшеңнең хәлен генә белеп чыгара. Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Сиңа шул кешене яраттырган Аллаһ та сине ярата диде. Шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, юлыбызга кардәшләребезнең хәлен белгән саен фәрештәләр очрамас. Ләкин бу хадис бу бөтенебезгә дә кагыла. Мөселманның хәлен белеп, Аллаһның ризалыгын һәм мәхәббәтен ала. Шулай ук җәмәгать, Аллаһ һәм аның илчесе вәгъдә бирделәр. Әгәр дә мөселманнар бер-берсенең Аллаһ ризалыгы өчен хәлен белеп яшәсәләр, аңа җәннәт буларга. Җәннәт белән вәгъдә иттеләр. Пәйгамбәрбез Имам Бухари Адабул Муфрад китабында китерә, шулай ук Тирмизи, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Ман ада маридан ау зара ахан лаху филлах". Кем ди авыру кешенең хәлен белде ди. Беренче әйтте авыру турында, кемдер авырып ята, аның хәлен белү. Яки Аллаһ ризалыгы өчен кардәшен хәлен белде ди. Барып хәлен белде ди. Авыру гына түгел. Не обязательно авырганын көтүп ятырга, сәламәт кардәшенең дә хәлен белергә кирәк. Надаху мунадин ди. Шул вакыт фәрештә аңа эндәшер ди. Син изгелек кылдың. Ты совершил благое. Һәм синең адымнарың да изге булды ди. Синең аңа баруың изге ди. Синең адымнарың изге. Синең машинаң белән баруың изге булды ди. Ва табаввата минал җаннати манзила. Һәм фәрештә әйтер ди, син үзеңә җәннәттән урын әзерләдең дип әйтер ди. Ты приготовил себе место в раю ди. Шушылай итеп, забронировал
сен үзеңә место в раю дип фәрештә әйтә. Ни өчен? Барып кардәшенең хәлен белгән өчен. Бу хадис имам Бухариның Адабул Муфрадында килә. Шулай ук тагын бер хикмәтле хадис. Моны безгә Анас радиллаһу анху сөйли, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер вакыт безгә мөрәҗәгать итеп шундый сорау бирде ди. Арагыздан җәннәт әһелләре кемнәр булыр? Әйтимме ди? Кемнәр алар җәннәт әһелләре ди? Әйтимме сезгә ди? Шуннан соң инде бәла я Расулаллах, әлбәттә әйт я Расулаллах, беләсебез килә, кемнәр җәннәттә булачак ди? Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, ан-набийю фил җанна диде. Пәйгамбәр җәннәттә булачак, сезнең пәйгамбәрегез җәннәттә булачак ди. Вас-сиддиқу фил җанна, сиддиқ җәннәттә булачак ди. Шулай ук вар-раҗулу язуру ахаху фи нахиятил мисри ла язуруху илля лиллаһи фил җанна ди. Шулай ук ди, шәһәрнең читендә яшәгән. Әзрәк бит ул читтәрәк булгач мәшәкатьрәк барырга, вакыт та күбрәк кирәк, шулай бит. Шәһәрнең читендә яшәгән кардәшенең хәлен Аллаһ ризалыгы өчен генә нәрсәдер өмет итеп түгел. Каралы теге фәлән-фәләновичнең барып хәлен белсәм, артызрак садака бирмәс микән миңа? Каралы аның минем аңа җәтләрем бар бит, һәм мин аның барып хәлен беләм дә, әзрәк шунда биразын гафу итер, яки миңа нидер күчтәнәш бирер. Юк, алай түгел. Андый зияратлар бездә бик күп. Берәсе бирәм дисә, ишек төбендә саклыйлар, чабалар да, бизнес өчен дә әллә кемнәргә баралар. Юк, монда сүз бара Аллаһ ризалыгы өчен. Дөньяви маслахат белән түгел, дөньяви максат белән түгел. Шәһәр читендә булган кардәшенең ди, пәйгамбәр җәннәттә ди, сиддиқ җәннәттә ди, һәм шәһәр читендә яшәгән кардәшенең Аллаһ ризалыгы өчен генә барып хәлен белгән кеше дә җәннәттә булыр диде. Шулай итеп, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безне өндәде, безне чакырды. Без бер-беребезнең хәл әхвалларын белешеп яшәргә тиешбез. Һәм җәмәгать кайбер кешенең Аллаһ каршында дәрәҗәсе, синең каршында ул кешенең дәрәҗәсе арткан сайын, аның хәлен белүнең савабы да арта. Әгәр дә син хәлен белеп, барып хәлен беләсе кардәшең туган булса әле синең, аның барып хәлен белгән өчен әле син туганлык җипләрен бәйләүнең дә савабын аласың. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Әгәр дә арагыздан берегез гомере озын булуны, ризыгы киң булуын теләсә ди, нишләсен? Фәл ясил рахима. Туганлык җипләрен бәйләсен ди. Шуңа күрә фәлән районда, фәлән авылда синең фәлән абыең, әтиеңнең бер туган энесе, әниеңнең бер туган башкасы мында сеңлесеме тора икән, син аның барып хәлен белсәң, сиңа әле менә бу хадисләрдә килгән савап кына түгел, әле сиңа туганлык җипләрен бәйли бу дигән бәрәкәт, ризыгың күбәя, гомерең озыная иншалла, гомереңнең бәрәкәте арта иншалла. Шуңа күрә туганлык җипләрен бәйләгән өчен, әле ул синең әти-әниең булса, әти-әнинең барып хәлен белүдән дә саваплырак тагын кемнең барып хәлен белергә була. Әгәр дә синең әти-әниң исән сау икән. Шуңа күрә алар исән сау булганда, җәмәгать аларның хәлләрен белеп торыйк. Белеп торыйк. Көн сайын бармасак, әйе, мессенджерлар безгә ярдәм итсен. Көн сайын шалтыратыпмы, языпмы, көн сайын хәлен белергә кирәк. Көнгә берничә тапкыр. Инде шулай ук барып, алар белән бергә утырып, әниеңнең кулларыннан тотып, аның кайнар чәйләрен эчеп, аңа үзеңнең күчтәнәчләреңне биреп, аның изге дугаларын алып, җәмәгать, бу моннан да зур бәхет юк. Шуңа күрә бик күп кардәшләр, хәзрәт, у меня проблемы на работе. Хәзрәт, у меня в бизнесе проблемы. У меня дела не идут. Когда мне они так говорят, я у них спрашиваю: а у тебя мать жива? Когда они мне говорят: жива, бросай все и езжай к ней. Посиди с ней часок. Погуляй с ней, чай попей и вернись. И ты увидишь, что Аллах сам исправит все твои дела. Шуңа күрә бер сахабигә, Ата радиллаһу анху агамы, ялгышырмын дип куркан бер кеше килде, мин кеше үтердем ди. Мин бер нәрсә эшли аламмы ди. Что я могу сделать ди? Мин кеше үтердем ди. Шуннан соң, әниең исәнме синең ди? Әниең исәнме ди? Әйтә, юк ди. Юк ди.
Шуннан соң аңа җавап бирә, ләкин бер шәкерте килә дә, "Эй остаз, нигә син әниең исәнме?" дип сорадың ди. Мин ди, әнинең әнигә хөрмәт күрсәтүдән дә гынахларны күбрәк кичерә торган сәбәп белмим диде. Әниеңә хезмәт итүдән дә күбрәк синең гынахларын кичерелүгә мин башка сәбәп белмим диде. Шуңа күрә сорадым, әниең исәнме дип ди. Менә шуңа күрә җәмәгать әтиән исән икән, аларның хәлен белү 1000 тапкыр, миллион тапкыр дәрәҗәлерәк гади кардәшеңнең хәлен белүгә карый. Күрше хакы. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә диде? Күршеңнән урласаң, гади 10 кешедән урлаган кебек булырсың диде. Кем күршенең хатыны белән зина кылса, 10 хатын белән зина кылган кебек булыр ди. Димәк, күршеңнең барып хәл кирип хәлен белсәң, күрше еракта түгел бит. Кай вакыт айлар буе кирмисең. Кирип хәлен белдең икән, нәрсә? Сиңа ничә мәртәбә дәрәҗәле савап була күршеңнең хәлен белгәнең өчен. Шуңа күрә җәмәгать менә бу эштә һич шиксез сөйкле пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям һәм аның сахабалары безгә үрнәк булдылар. Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам үлгәч, Абу Бакр килә Гомар янына һәм әйтә: "Гомар ди, әйдә киттек Умму Әйман янына" ди. Умму Әйман ул кара тәнле эфиопка була. Пәйгамбәрбез туганда ук ул пәйгамбәрбезнең әтисенең өендә яши, хезмәтче булып. Һәм сөйкле пәйгамбәрбезгә кичкенәдән үк хезмәт күрсәтә. Инде ул улы апа була. Пәйгамбәрбез ничә яшьтә үлә бит инде. Һәм пәйгамбәрбез аны ярата торган була һәм аның исән вакытта барып хәлен белә торган була. Пәйгамбәрбез үлгәннән соң Абу Бакр килә Гомарга һәм әйтә: "Әйдә ди, Умму Әйманның барып хәлен белик әле" ди. Ничек пәйгамбәрбез ярата бит аның хәлен белергә ди. Әйдә барыйк әле ди. Шуннан булар Гомар белән бөтен эшләрен ташлап китәләр Умму Әйманның җыелышып хәлен белергә. Килеп кирсәләр, Умму Әйман үксеп елый. Чөнки пәйгамбәрбез үлде. Пәйгамбәрбез үлү сахабалар өчен 1 секундта бүтән туганнар үлгән кебек, аннан да зуррак кайгы булды. Шуңа күрә андый кайгыны без күтәрә алмас идек. Алар күтәрделәр зур кайгыны. Шуннан соң буларның Умму Әйманны ничектер юатасылары килде. Шуннан соң Абу Бакр әйтә: "Эй Умму Әйман ди, ул кадәр кайгырма инде ди, чөнки Аллаһның илчесенә анда яхшырак бит ди мондагыга карый ди." Шуннан соң Умму Әйман Абу Бакрга карады да әйтте: "Мин ди Аллаһның илчесенә анда яхшырак икәнен белмәгәнгә еламыйм ди. Мин елыйм ди, чөнки Аллаһның илчесе бу җирдән киткәч, Аллаһның вахые бетте ди. Соңгы пәйгамбәр җир өстеннән киткәч, дөнья беткәнче бу җиргә вахый килмәячәк бетән." Шулай бит. Һәм Абу Бакр әйтә: "Бу нәрсәне ишеткәч, без Гомар белән утырып еладык ди. Өчебез еладык ди, өчәүләшеп. Менә шулай итеп алар нишләгәннәр? Бер-берсенең хәлен белгәннәр. Авыр вакытта бер-берсен юатырга тырышканнар. Шулай ук тагын бер хикмәтле мисал. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям Мәккәдән күчеп килгән, Мәдинәгә күчеп килгән мухаҗирларны ансарлар белән туганлаштырды. Һәм әйтте: "Киләле син, фәлән сахаба, һәм син Мәдинәдәге, сез хәзер туганнар" диде. Һәм бу аңа малын бирде, иен бирде, бер-берсенә ярдәм иттеләр. Шулардан Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям Сәлман әл-Фариси белән Әбу Дарданы туганлаштырды. Сез туганнар буласыз диде. Көннәрдән бер көнне Сәлман әл-Фариси Әбу Дарданың хәлен белергә кирә. Ишеген шакый, ишекне ача хатыны Әбу Дарданың. Сәлман ни күрсә, аның хатыны искиреп беткән, күңелсез киемнәргә чорналган. Шуннан соң әйтә: "Эй Умму Дарда, нәрсә булды ди? Нәрсә булды ди?" Шуннан соң Умму Дарда әйтә: "Синең туганыңның ди, синең туганында дөнья кайгысы юк ди. Чөнки Әбу Дарда җәмәгать иң күп ураза тотучы, иң күп зикр кылучы, төннәр белән йокламыйча тәһаҗүд кылучы, иң гыйбадәтле, иң габид сахабаларның берсе була." Шуннан соң күпмедер вакыттан соң Әбу Дарда кайта, Сәлманны күрә, шатлана һәм тиз генә ризык әзерли, табын әзерли. Ләкин үзе ашамый. Шуннан соң әйтә: "Сәлман аша" ди. Сәлман Әбу Дардага карый да: "Юк, ашамыйм, син ашамыйчы" ди. "Мин уразада шул" ди. Нәфил уразасы була.
Шуннан соң Сәлман белән моның күн сайын ураза тотканы. Шуннан соң Сәлман әйтә: "Пока син ошамыйсың, мин авызым белән бер yerдә капмыйм" ди. Тегенең уразасын боздыра. Шуннан бергә утырып башлыйлар. Кич җитә, йокларга ята. Әбу Дарда Сәлманны яткыра, туганы бит инде кунак, үзе ятмый. Шуннан соң Сәлман әйтә: "Мин ятмыйм, син ятмыйчы" ди. Чөнки Сәлман белән хәзер ул йокламыйчы, төне буе намаз укыячак. Шуннан соң бер нәрсә эшли алмый, Әбу Дарда кырып ята. Һәм булар йоклыйлар, төннең 3нче өлешендә Сәлман белән икесе торып тәһаҗҗүд укыйлар. Икенче көнне Сәлман Әбу Дардага әйтә: "Эй туганым" ди. "Синең өстеңдә Аллаһның хакы бар" ди. Ягъни ураза, гыйбадат, тәһаҗҗүд Аллаһның хакы ди. "Синең өстеңдә" ди, "тәнеңнең хакы бар" ди. Ягъни тәнне ашатырга да кирәк, ял итәргә кирәк. Тәнне йоклатырга кирәк. Синең өстеңдә тәнеңнең хакы бар ди. Синең өстеңдә хатыныңның хакы бар ди. Күңел алама килгән иде бит. Һәрбер хак хуҗасына хакын бирде. Һәм китеп бара. Әбу Дарда китә пәйгамбәребезгә. Шуннан соң сөйле: "Я Расулуллах, менә миңа Сәлман килде" ди. "Менә шулай эшләде ул" ди. "Авызымны ачтырды" ди. "Төнне йоклатты мине" ди. Әле аннан соң шушы насихат әйтте ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям: "Сәлман дөрес әйткән" ди. Һәм Әбу Дарда кайтып хатынына матур киемнәр ала, өйләрен матурлый, һәм Сәлманның менә шушы хәлен белергә килүе шундый бәрәкәтле булып чыга. Шулай итеп алар бер-берсенең хәлен белеп яши. Һәм менә җәмәгать изге ният белән, әгәр дә бер мөселман өеннән чыгып китсә, Аллаһ ризалыгы өчен икенче бер кардәшенең хәлен белергә, Аллаһ Тәгалә ул җирдә әллә нинди мөгъҗизалар китереп чыгара. Әллә нинди хикмәтләрен күрсәтә. Аларны таптыра. Соңгы мисалны гына китерәсем килә, җәмәгать. Шуның белән тәмамлыйм. Имам Ахмад ибн Ханбал, улуг мәзһәбнең, ислам өммәтенең зур галиме. Имам Ахмад Багдад шәһәреннән чыгып китә, икенче бер галимне эзләп, аның хәлен белергә. Ул галим Исхак ибн Рахавия. Ул инде мухаддис була, хадис галиме була. Ул инде шул заманның гына түгел, бүгенге көнгә кадәр танылган зур галимнәрнең берсе Исхак ибн Рахавия. Аның Бухари кебек хәтере бер нәрсә онытмый торган була. Ул чыгып китә ниндидер авылга, ниндидер шәһәргә Исхак ибн Рахавияны эзләргә. Аның Исхакның китапларын, гыйлемнәрен ишеткәне бар, Исхакны күргәне юк. Имам Ахмадның ютубы булмаган. Алар телеграмнан сөйләшмәгән, алар бер-берсен белмиләр, беләләр, ләкин күргәннәре юк, танымыйлар. Бу килеп төшә Исхак ибн Рахавия яшәгән авылга. Шуннан соң Имам Ахмад әйтә: "Кыйып яңгыр ява башлады" ди. "Йөрерлек түгел" ди, "Мин кирип качтым мәчеткә" ди. "Ястүгә кадәр мәчеттән чыкмадым" ди. Чыгырлык булмаган, шу кадәр каты яңгыр. "Ястүдән соң миңа булды чык, мәчет ябыла" дип әйттеләр ди. Шуннан соң "Мин ди урамда басып торам" ди. "Мин кая барасын түгел, кая килгәнемне дә аңламыйм" ди. Шул кадәр каты яңгыр ди. "Мин ди аңламыйм" ди, басып торам, лыч су. Шуннан бер ишек ачылды ди, бер йортның. Чыкты да мине кулымнан тотып алып кирип китте ди өенә. Минем киемнәремне салдырды ди, чөнки бу бит инде суга баткан. Миңа кыры киемнәр кидертте ди. Мине җылытты ди, катып беткән идем ди", Ахмад әйтә. "Мине өстәл әзерләп ашатты" ди. "Мин дә рәхәтләнеп, ашап, җылынып, ял иткәннән соң ризыкны күтәрделәр дә, син кем буласың, каян килдең син" дип сорады ди хуҗа. Шуннан соң "Мин Багдадтан килдем" дип әйтәм ди. Әле кем икәнен әйтми бит. Шуннан бу хуҗа әйтә: "Син ди Багдадтан булгач, Ахмад ибн Ханбалны белмисеңме син" ди. "Анда Багдадта зур галим бар" ди, Ахмад ибн Ханбал ди. Шуннан Имам Ахмад әйтә: "Син мин бит инде" ул ди. Син менә ул ди, мин Исхак ибн Рахавия" ди. Ягъни кем бу кемне эзләп килгән? Аллаһ Тәгалә аны караңгы төндә яңгыр астында шуның белән очраштырып, шуның өенә, шуның табынына китергән. Шуңа күрә җәмәгать, Аллаһ ризалыгы өчен Аллаһ юлында булсаң, әллә нинди гаҗәеп хәлләргә киләсең. Менә җәмәгать җәй чырлары. Күп кешеләр яллар алалар.
Көннәр матур тора. Шуңа күрә үзегезме, балаларыгыз беләнме? Менә минем шул авылда шундый кардәшем бар. Шул авылда, шул районда безнең шундый туганыбыз бар. Әйдә шул туганыбызны күреп кайтыйк әле дип, шунда эш бертек, шунда нәрсәдер күчтәнәчегезне салып, барыгыз, йөрегез, бер-берегезне барлагыз. Бик зур бәрәкәтләргә ирешерсез. Туганлык җипләрегезне бәйләгез. Аллаһу Тәгаләнең ризалыгын алырсыз. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: Аллаһ юлында йөргән атның Кыямәт көнендә сидеге дә, тизәге дә, тизәк нәрсә була инде ул? Бугы. Кыямәт көнендә үлчәүгә салыныр ди, һәм кешене җәннәткә кертер ди. Шуңа күрә бензинең дә, бүген ат белән беркем дә йөрми инде. Аллаһ ризалыгы өчен чәк битсәң, бензинең дә Кыямәт көнендә үлчәүгә салыначак һәм садакадан китәчәк. Баракаллаһу лана ва лакум фил Кур'анил азим ва нафa'на бил аяти ва зикрил хаким. Иннаху хувал гафурур рахим. Астагфируллаह.